Исәнмесез, укучылар? Сезне күрүемә шатмын. Математика кирәк фән. Ярат син аны, яме. Ул тегәл дә, һәм җитди дә, бик кызыклы да әле. Укучылар, экранга карагыз әле. Булар нәрсә? Дөрес, көймә, катер, су. Алар үзара ничек бәйләнгән? Әйе, катерда, көймәдә, суда yüзәләр. Укучылар, без сезнең белән елга буйлап сәяхәткә барырбыз. Сезнең шундый көймә ясаганыгыз бармы? Аның белән нишлиләр? Дөрес, аны елгада гөрләвектә агызып уйныйлар. Кәгазь көймәне үзебез белән алыйк. Укучылар, елга буйларына, сулыкларга барганда үти торган кагыйдәләрне искә төшерик әле. Бик дөрес. Рөхсәт ителми торган урыннарда кыйынмаска, үзең генә суга төшмәскә, yüзә белмәсәң, эшкә кермәскә, суны пычратмаска, анда чүп-чар ташламаска. Бу кагыйдәләрне онытмагыз. Сәяхәтебезне башлыйбыз. Көймәне күлләвеккә куябыз. Көймә yüзәме? Дөрес, yüзми, ул хәрәкәтсез тора. Көймә кайчан хәрәкәт итер? Ул yüзсен өчен нишләргә кирәк? Димәк, көймә хәрәкәт итсен өчен су агарга тиеш. Алга таба барабыз. Менә елга. Елгага көймәне җибәрәбез. Ул yüзә. Ни өчен? Чөнки елга көймәгә булыша, аны үзенең агымына ияртеп алып китә. Әгәр зур катерга утырып, елга агымы буенча yüзсәк, агым безне катерга да ярдәм итәме? Чынлап та шулай, ярдәм итә. Елга агым буенча суда yüзүче бөтен транспортның да тизлеген арттыра. Әгәр киресенчә, катер агымга каршы хәрәкәт итсә, нишли? Дөрес, агым аның хәрәкәт итүен авырайта, аңа комачаулый. Укучылар, нинди елга транспортларын беләсез? Моторлы көймә, катер, теплоход һәм башкалар. Дөрес, аларны икенче төрле судно диләр. Кәгазь көймә судно түгел, чөнки аның үз тизлеге юк. Судноның, катерның, теплоходның, моторлы көймәнең тын судагы тизлеге судноның үз тизлеге дип атала. Агым уңайына yüзгәндә, судноның үз тизлегенә елга агымы тизлегендә кушарга кирәк. Агымга каршы yüзгәндә, судно тизлегеннән елга агымы тизлеген алырга кирәк. Бу кагыйдәләрне истә калдырыйк. Укучылар, бүген без дәрестә нәрсәләр эшләдек? Әйе, елга буйлап хәрәкәт иттек. Судноның тын елгада, агымга каршы, агым уңайына ничек хәрәкәт итүен карадык. Елга буйлап хәрәкәт итүгә мәсьәләләрне дәресебезнең практик өлешендә шишәрбез. Очрашканга кадәр сау булыгыз.